Хай, сіздің білен енеден мен Хамдунюша. Блогымның алдағы шығарылышы бик көп лайклар һәм оңай комментарийлар жеді. Әлбәттә хейтерларсыз булмады. Бишалка. Күрәсең, алар менә мине былай күрергә тели. Исәнмесез. Зәңгәр экраннар каршында утыручы хөрмәтле тамашачыларыбыз. Biz Хәмдүнә Тимергалиева белән телепанорама тапшыруын башлыйбыз. Сезгә бу кирәк идеме? Ничәнче гасырда яшибез без? 17? Бәлки 16дыр? My friends, шушы яшемә җитеп тә, мин замана белән бергә атлыйм. Минем күңелем яш. Мин шаяруларны аңлыйм. Үзем дә шаярырга бик яратам. Сезнең арада миннән күпкә яшь булып та шаяруны, иронияны аңламаучылар бик күп. Тормышка елмаеп карагыз. Хәзер бераз гына хайпанем. Ксения Собчак президентлыкка бара. Хай, сеңелем, нәрсә беләсең син бу тормышта? Башың яшь бит әле синең. Тәҗрибәле Хәмдүнә апаң бар әле монда. Тавыш бир, кандидат Хәмдүнә Тимергалиева. Халык Хәмдүнә хайп. Х дигәннән сатуга яңа iPhone Х чыкты. iPhone Х түгел, iPhone U. Өйрәтмә, аштырыш. 10-нчы iPhone-ның бәясе 92 мең. Хай, ул бәягәме? 2007 елны чыккан семерка инжекторный. Токымлы сыер 20-шәндә общежитиедә бер бүлмә алып була. 16 декабрь көнне пирамидада узачак Татар җыры фестиваленә 20 билет алып була. Нәрсәгә ул миңа? Менә, Нақия. 2002 елны рекетерларга каршы сугышканда бик яхшы булышты ул миңа. Фонограммага җырлаучы артистларга каршы проект Стоп Хәмдүнә дәвам итә. Күптән түгел без чираттагы рейдка чыктык. Biz bugün филармониядә менә шушы прибор белән фонограммага җырлаучы җырчыларны эзлибез. Стоп. Салат, кем гүзәлем? Мен сезне тикшереп карыйм әле, фонограммага җырлыйсыз микән, үзегез җырлыйсыз микән? Карыйм әле. Аха, берегез фонограммага узашкан тукта. Үзегез җырлагансыз икән, молодцы. Хәмдүнә апа, әйдәле, сине лучше проверять идегә үзеңне. Әйдә, барыгыз кирип китегез, әйдә. Барыгыз кирип китегез. Лилия, фонограммага җырлыйсыңмы? Юк, Хәмдүнә апа, тирәләй. Монда кием киеп йөргән җырчы үз тавышы белән җырлый микән? Ай-һай. Во! Син фонограммага җырлыйсыңмы? Мен җырчы түгел. Булат, син концертны алып баручы кемнәр фонограммага җырлый, әйт. Әйтмим. Әйт димен. Юк. Әйт димен. Ярар, әйтәм. Кем? Мөнир Рахмаев. Мөниргә тимә, Мөнир ул минеке, ул чиста.
Хамдун апа, мен бет фонограммаға жырламайын. Профилактика. Фонограммаға жырлайсыз ма? Олдаламағыз, қойсығыздар. Фонограммаға жырлай шекелі. Так, қоялы. Аха, так. Башқа фонограммаға жырламасқа ант етегіз. Қашқырабырақ, яқшырақ. Ант етеміз. Бүгінгі рейтіміз бік оңышла өтті. Оның барышында біз бірнеше фонограммщикнан қайраған қыстық. Мен Хамдира Темірғалиева эстрадабызда фонограммщиклардан құтқарашақмын. Қазір традиция бойынша Хамдунюшадан лайфхак. Олабыз сүт. Кебетін әкен. Ішәбіз. Олабыз қайшы. Пакетнің үстін кейсәбіз. Хәм ақша сақлар үшін мінә деген яншық келіп шыға. Бүгінге жетер. Жазылығыз, жүрекке басығыз. Көбейтіп, комментарийлар қалдырығыз. Нашар комментарийлар қалдырушыларының тішлеріне кіріп, елетіп бітірішекмін. Кем нашар комментарий қалдыра? Шол Эльвин Грей. Чау! Хамдун апа, 16 декабрь күнні татар жырын діл сілкітәбіз ме? Давай, рвани.